Исәнесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын диярлек без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны яктыртабыз. Бүген безнең программада зарыгып көтеп алынган яңа мәчет. Магнитогорскидан Гөлдар Хафизова. Элхамдулилля, бүгенге изге жума көнне шундый матур бер чара. Шундый матур бина төзелгән. Шунда балалар укытыла. Шунда намазлар кылына. Тинчурин театры гастрольләр белән Уфада. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Башкортстанның баш каласында күп еллар дәвамында гастрольләр белән килеп йөрсәләр дә, менә Уфа Нур Татар дәүләт театры сәхнәсендә алар бу юлы беренче тапкыр. Яңа елга яңа гасырдан бүләк. Постараемся сделать так, чтобы история была такая легкая, к новогоднему столу, такая фантастическая, взрослая сказка. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Даян абый Сафа 1934 елда Токиода дөньяга килә. Аның әтисе Гайнан Мөхәммәд үзе Пермь губернасы Ләмтә авылыннан булган. Халык санын алуның соңгы мәгълүматлары буенча Магнитогорскида 410 меңгә якын кеше яши. Аларның 10% мөселманнар. Намаз һәм башка дини йолаларны үтәү өчен алар 3 урынга җыела. Җәмигъ мәчетенә, борынгы мәчет дип аталган 91нче мәхәлләгә һәм бу көннәрдә үз ишекләрен ачкан тагын бер гыйбадәт йортына. Аның ачу тантанасында башка төбәкләрдән дә дин әһелләре килде. Истәлекле вакыйгада безнең төшерү төркемебездә булып кайтты. Сүз Гөлдар Хафизовага. Ла илаха илляллах, газап ишкәндә калдырмас. Ла илаха илляллах, җәһәннәмдә яндырмас. Кунакларны яңа гыйбадәт залында Кәүсәрия ансамбле хатын-кызлары каршы ала. Алар мөнәҗәт башкаралар. Хөрмәтле җәмәгать, Россия Федерациясе Диния нәзарәте рәисе, Россия Мөфтиләр шурасы рәисе Равил хәзрәт Гайнетдин исеменнән сәламны җиткерәм. Мәскәүдән килгән кунак мөфти шейх Равил хәзрәт Гайнетдиннән мәчеткә бүләк һәм төзелешкә зур өлеш керткәннәргә рәхмәт хатлары тапшырды. Рәхмәт сүзе. Благодарность выражается Хабибулину Ильдару Ринатовичу за большой личный вклад в дело строительства мечети в городе Магнитогорск, Челябинской области. Бу көнне мәхәллә кешеләре дә буш кул белән килмәде. Халыклар тулып торсын шулай шатландырып, үзебезнең. Амин. Рәхмәт бик зур. Магнитогорск мөселманнарының шатлыгын уртаклашырга Чиләбе өлкәсенең Кунашак районы һәм Свердловск өлкәсе имамнары да килгән. Сравнить с теми временами, когда мәчетләр дин тыелган заманнарны дин турында искә алу закон белән җәзаланган чорларны бүгенге көн белән чагыштырыгыз. Бүген мәчетләр, ислам институтлары, мәдрәсәләр ачыла. Хәзер үз динеңне, Коръәнне өйрәнү өчен барлык шартлар да бар. Әшһәдү ан ла илаха иллаллах. Магнитогорскида беренче мәхәллә 1964 елда барлыкка килә. 40 елдан соң биредә җәмигъ мәчете үз ишекләрен ача. Ел сайын дин тотучылар саны арту сәбәпле 2016 елда шәһәрдә яңа мәчет төзү өчен җир участогы бүлеп бирелә. Әмма әлегә кадәр анда нигездә юк. 4 ел элек бу йортта азан тавышлар яңгырый башлады. Һәр җомга көнне биредә бик күп кеше җыела, әмма гыйбадәт бүлмәсе 30 кешене генә сыйдыра алган. 100 кешегә исәпләнгән яңа намаз залы ачылу җирле мөселманнарның да, тантана кунакларының да гомуми шатлыгы булды. Элхамдулилля, бүгенге изге жума көнне шундый матур бер чара. Шундый матур бина төзелгән. Шунда балалар укытыла. Шунда намазлар кылына. Ул үзебезгә беренчедән кирәк. Чөнки безнең киләчәк буыннарыбыз балаларыбызны укытасы бар. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә дә Коръәнендә әйтә, минем мәчетләрне кем яңарта, кем Аллаһ Тәгаләдән курка, Аллаһ Тәгалә аны күтәрер. Башка халыкларын бергә дуслашып, дус булып, шунда үзебезнең гыйбадәтханәләребезне төзергә тагы да киләчәктә дә Алла насыйп итсә иде. Иң беренче, наверное, Сахия ханымга рәхмәт, что она этот дом отдала. Конечно, очень приятно ходить сюда, заниматься.
Бу ике катлы йортка инде 76 ел. Аны 1947 елда металлургия комбинаты җитәкчеләре өчен немец хәрби әсирләре төзегәннәр. 1975 елда ук Сәхия абыстай сатып алган бу йортны балалары җомга намазларын төрле урыннарда үткәрергә мәҗбүр булган мөселманнарга тапшыралар. Шулай итеп, 2019 елдан башлап дин тотучылар монда дуга кылудан тыш гарәп теле һәм ислам нигезләре дәресләрендә үткәрә башладылар. Бик шатлы, мин шатлы шушы мәчет ачылган өчен. Мин үзем монда торганым Кирова урамында, монда торганы Сәхия апа, шуны белеп, менә шул анарга килеп, монда шәйләр ишеп, шул ни шатлык булды миңа. Мин бик шатландым, что безнең шундый матур любимый город, шул хәтле матур мәчет создали. Просто благодарны. Изге эшкә зур өлеш керткән иганәчеләр һәм төзелештә катнашучылар бу көнне мәхәллә кешеләреннән дә бик күп рәхмәтләр ишеттеләр. Бу бинаны нигездән түбәгә кадәр төзүче Фәрит Төхбәтуллинны алга таба да эшләргә рухландырды. Но будем продолжать, мы на следующий год планируем. Киләсе елга Алла бирсә, теге якта төп керү җылы тамбур ясарга уйлыйбыз. Чын мәчет булсын өчен манара төзербез. Минем хатыным Мальяр. Ул миңа әйтә, әйдә Фарид, мәчет матур булсын өчен тышкы күренешен буяп ди. Сәхия мәчетендә яңа гыйбадәт залы ачылуы ислам нигезләрен өйрәнүче балаларга да намазларда катнашырга мөмкинлек бирәчәк дип ышана мәхәллә әгъзалары. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Татарлар. Девам итәбез. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Башкортстанның баш каласында гастрольләре белән булып кайтты. Соңгы тапкыр 2019 елда килгән театрны Уфа тамашачысы тулы заллар белән каршы алды. Башкортстан тамашачысына казанлылар 4 пьеса тәкъдим иттеләр. Урындагы хәбәрчебез Гөлшат Сафина артистларның нинди уйлар белән күрше регионга килүен, тамашачыларның Тинчуринлыларга карата булган хисләрен белешеп кайтты. Ноябрь башында Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры җитәкчелеге һәм артистлары Уфада пресс-конференцияда булып киттеләр. Аның барышында театр директоры Фәнис Мсәгыйтов бирегә зур өметләр баглап килүләре турында сөйләде. Һәр вакытта кеше булган җиреннән элеккене искә алып көтә бит инде. Шуңа күрә элеккеге якты чырайлар булгач, элеккеге вакыттагы безнең дусларыбыз каршы алгач, тамашачыларыбыз Уфа тамашачысы бик теге җентекләп тикшерә торган тамашачы бер яктан әсәрләрне. Ләкин икенче яктан күңелләре хуш. Син нинди генә әсәрәп килсәң дә алар хуш күңел белән карыйлар. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Башкортстанның баш каласында күп еллар дәвамында гастрольләр белән килеп йөрсәләр дә, менә Уфа Нур Татар дәүләт театры сәхнәсендә алар бу юлы беренче тапкыр. Чыгышы белән республиканың Илеш районыннан булган актриса Айсылу Мөсәлләмова Уфа сәхнәсендә уйнаганда якташларының һәм әти-әнисенең таянычын һәр чак тоя. Без әле монда беренче тапкыр чыгыш ясыйбыз, шуңа күрә бик дулкынланып килдек. Әлбәттә, Татарстан тамашачысы белән Башкортстан тамашачысы аерыла. Ник дигәндә, мин үзем Башкортстаннан булганга күрә инде мин аеруча да дулкынланып, сагынып килдем. Уфа тамашачысына Тинчуринлылар үтемле сәхнә әсәрләрен, Яратам бетте китте, Хыялый, Кияү урлау комедияләрен һәм Ашина мистик драмасын тәкъдим итте. Яратам бетте китте спектакленең режиссеры, Тинчурин театрының әйдәп баручы артисты Зөфәр Харисов җирлектәге тамашачыны бик якын күрә икән. Бик сагынып килдек. Мен әле юл буе яшьләргә сөйләп килдем, берәр айга килә идек, концерт белән ача идек, концерт белән яба идек. Тамашачы бик әйбәт монда. Монда тамашачы мәрхәмәтле. Артистларны алкышлап күтәреп ала. Тамашаны карарга килгән театр җанлы милләттәшләребез сабыр гына зал ишекләренең ачылуын көтсә, артистлар сәхнәгә чыгарга әзерләнде. Ләйсән Аминованың Яратам бетте китте дигән комедиясында уйныйм. Мин анда төп герой Фаил бабайның хатыны. Бу спектакль әле ул безнең яңа премьера комедиябыз. Шуңа күрә кая барсак та, үзебезнең стационарда уйнасак та яки Татарстанның ниндидер төбәгенә барып уйнасак та бик яратып карыйлар. Гастрольләре кысаларында Тинчуринлылар Башкортстанның баш каласына байтак җитди эш планы белән килгәннәр. Төрле очрашулар, урындагы театрлар белән танышу һәм шәһәр буйлап экскурсия карау максатында куйганнар.
Көндізгі яқта шәһәр күзәттербез дибез, бөек Салават Юлаев һәйкәле янына барып кайтып, башка театрлар белән. Менә шунысы бәхет елмайды. Кайбер артистлар бер спектакль уйный да, икенчесендә ял итәбез. Ул вакытта инде без башка театрларга барып карарга дибез. Ни кызганыч, ул бәхетләр арасына мин кермәдем. Минем 4 көндә 4 спектакль рәхәтләндереп сәхнәдә уйныйбыз. Спектакльгә килүче тамашачылар арасында артистлар, журналистлар байтак иде. Безгә алып килгәннәр иде туй алдына дигән спектакльне. Ул вакытта ул спектакль безнең үзебездә дә бара иде. Мин анда төп рольне уйный идем, Марат ролен. Һәм шушы спектакльне караган вакытта чынлап та менә ничектер көнләшеп тә утырдым, чөнки барыбер дә үзеңнең спектакльне күбрәк яратсаң да, кешенекеннән ниндидер яңа әйберләр күрәсең, яңа алымнар. Менә узган көннәрендә Кәрим Тинчуриннарны бөтен тамашасына диярлек йөрдем. Һәм алар Кызытан газетына килеп очрашу үткәрделәр, анда да катнаштым. Бу юлы да биналарны бик сагынып көтеп алдым, ләкин менә 4 кенә алып килгәннәр тамаша, бу бик әз һәм бик тиз сатылып бетте билетлар. Тормыш кызыгысын онытып, Казан артистларының уенын карарга дип Башкортстанның төрле районнарыннан милләттәшләр җыелды. Килдек инде Кабатмында бу яңа спектакльне карарга ошады. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының 90 еллык юбилеена багышланган Уфадагы гастрольләре һәр көнне тулы заллар белән узды. Уфадан Гөлшат Сафина, Розилия Мамов, Татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Яңа елга яңа гасырдан бүләк. Постараемся сделать так, чтобы история была такая легкая, к новогоднему столу, такая фантастическая, взрослая сказка. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Даян абый Сафа 1934 елда Токиода дөньяга килә. Аның әтисе Гайнан Мөхәммәд үзе Пермь губернасы Ләмтә авылыннан булган. Ел сайын Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тамашачыларга яңа елны мюзикл белән каршы алырга мөмкинлек тудыра. Быел да маҗараларга бай мюзикл төшерелә. Анда татар халкы яраткан артистлар иҗат әһелләре катнашачак. Билгеле, тылсымсыз да булмый. Яңа мюзиклның серләренә әз генә булса да төшенү максатыннан безнең төшерү төркеме юлга кузгалды. Нас не снимайте. Исемегез. Куш бабай. Куш бабай. Сез иртәрәк бәйрәм итә башладыгыз бугай. Куш бабайны полиция отделыннан чыгардыкмы? Юкмы икән? Булды абза. Монда ничектер иҗатка урын күп дип әйтәсем килә. Монда Кыш бабай бит ул гади генә кеше түгел бит инде. Ул тылсымчы да. Ул теге киң күңелле дә булырга тиеш, үзенең дәрәҗәсендә белергә тиеш. Кыш бабай ул бит инде безнең дөньядан түгел. Ул башка дөньядан килгән кеше. Шуңа күрә ул бу дөньяга ләгә дә үзенә күрә кыенлыклар кичерә. Без шеп-шем гади полицейскийлар. Гади түгел, без иң яхшы полицейскийларның берселәре, икеләре. Мин берсе, мин икенчесе. Шулай булсын. Постараемся сделать так, чтобы история была такая легкая, к новогоднему столу, такая фантастическая, взрослая сказка. Постановочный процесс требует большого количества времени. Здесь мы используем самое современное оборудование, и свет, камеры. Кайт инде Кыш бабай дип аталган мюзикл үзенең эшен дәвам итә. Без инде үз программабызда билгеле аны сезгә җиткереп торырга вәгъдә иткән хөрмәтле тамашачыларыбыз. Билгеле, аның төшерү павильоннары, урыннары бик төрле. Бүген кемнәр катнаша? Бүген кемнәр безгә яңа ел кәефен бүләк итәчәк? Яңа ел кәефе бирәме менә бу съемкалар? Гомумән яңа ел кәефе бармы? Әлбәттә булачак, чөнки монда карагыз үзегез, менә монда чыршылар, монда утлар, шундый күңелле
Белмим, миңа күңел, миңа рәхәт. Алла берсе, кешеләр менә бу музыканы караганда күңелләре күтәрелер дип бик тә ышанам. Дусларым, сау сәламәт булыйк, бәхетле булыйк. Тыныч тормышлар телим барыгызга да. Тылсым мажара кайда яңа ел төшерелә, билгеле инде барсы да бар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәтта бүген нәкъ менә мюзикл төшергән көнне безнең яраткан артистыбыз Җавит Шакировның туган көне. Хәтта ул туган көнендә дә безнең белән бергә эшли. Нишләп инде эшләмисең? Яраткан эшне аны нинди көн булса да эшләргә тырышасың. Син кара нинди матурлык, нинди яшьләр, нинди өстәлләр, нинди декорация, әле кемне төшерә бит. ТНВ каналы, шуңа күрә Аллага шөкер. Эштән курыккан юк. Туган көн булса да, яңа ел ул һәр вакытта да көтеп алынган бәйрәм. Тылсым ниндидер мөгъҗиза көтәсең, ниндидер бүләк көтәсең. Мин менә бүләк яратам үзем. Шуңа күрә ул шырша астына куйсыннар әле берәр бүләгеме, iPhone я машина ачкычы. Кем шатланмый инде? Ышанам, әкиятләргә ышанасыңмы? Ышанам. Кыш бабайга да ышанам, мөхәббәткә дә ышанам. Хәтта хатынга да ышанам. 37 ел торабыз, пока өйдә бер-берендә югалганы юк дип әйтәләр. Шуңа күрә Аллага шөкер, яңа еллар белән. Лейсана Садырдинова, Владимир Гурьянов, Наиль Абдуллин, Татарлар, Казан. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итәр. Mektepte ben okup çıktım. 6 yıl okudum. Ondan sonra da Amerikan mekteplerine baralar bitinirse. O vakitte Etiğimey'de Amerikan mektebi bir kıymetli. Akşasın bir küptüler gekirek. Bizde indi 2 bala indi Amerikan mektebinde okuyor. 3. bala bulmasın. Seni diyor din dersini okuturga mektepte kaldıram diye Etiğimey'de. Даян абый Сафа 1934 елда Токиода дөньяга килә. Аның әтисе Гайнан Мөхәммәд үзе Пермь губернасы Ләмтә авылыннан булган. Әнисе Әсма исә Пенза якларыннан. Сафалар 7 туган була. Һәм алар нәкъ менә шушы мәктәптә укыйлар. Бу башлангыч мәктәп һәм бөтен дәресләрне диярлек бер укытучы укыткан. Нәкъ менә шушы бинада Даян әфәнде Коръән укырга, тәҗвидкә өйрәнә, хисап, тарихны укый, Тукайның кем икәнен ачыклый. Мөгаллимнәрдән эләккән чакларын әле дә хәтерли ул. Bizning hoca tige cetvel var bit. Onu bilen şulay yaşa bulun bir 10 kat fuğaydı işte. Нәрсә өчен? Ya okumagansın, yaxşı yoksa terbiyesizlik işleyensin, tınlamagansın. Ondan sonra da niye işli başladı? Yok, andiye birini işlesen kulu şey bulmasın diye aytıp. Manglayga yaza. Bugün derisini bilmedi. Şu ayda biga kaytaydık. Ondan sonra da etiğimiz en iyi bizge eyleydi. Татар мәктәбе булса да биредә инглиз телендә укытканнар. Япон мәктәпләрендә исә ул елларда инглизчә өйрәтмәгәннәр. Төрек-япон мөнәсәбәтләре буенча белгеч профессор Нобуо Мисава Токиода татар мәктәбенең барлыкка килүен биредә җанланып киткән татар иҗтимагый тормышының мантыйкый дәвамы итеп тасвирлый. Ягъни татарлар бирегә күченгән, гаиләләр корган, балалар туган, балаларны укытырга кирәк булган. Татарларның Япониягә күпләп күченүе 20 гасырның 20 елларында була. Aile olunca önemli olan çocuklar, çocukların eğitimi çok önemli. Öncelikle onlar Japon okulda öğrenmeye başlanmış. Ama Tatarca, Tatar tarih, Tatar edebiyatı öğrenirken Japon okulu uygun değil. Bu yüzden Kırbankari 27 yılında ilk defa Tatar okulu Tokyo'da kuruldu. Габделхай Корбангали турында әйтмичә мөмкин түгел. Нәкъ менә ул Токиога килеп, япон җитәкчеләре белән элемтәләр урнаштыра һәм 1927 елда менә шушы бинаны салдыра. Мәктәптә барлыгы 8 сыйныф була. Малайлар, кызлар белән бергә укый.
Әйткәнебезчә, бөтен дәресләргә дә бер үк мөгаллим кергән. Дин сабакларын гына мулла укыткан. Беренче мөгаллим Габделхай Корбангали үзе һәм аның тормыш иптәше Өммегөлсем абыстай була. Öğretmen, öğretici bu bala yakşı diyenlerine, bu dinini öğrenir, dinini okutabilir, kileçekte okutucu bulabilir diyenlerine yine kaldıralarıydı. Yoksa 5-6 sınıfta bütünse çıkıp ya mektep yapım mektebine ya da Amerikan mektebine, Hristiyanların mektebindeydi biz. İngilizceni başka mektep okutmuydu bunu. Яңа татар сабыйлары туа тора, мәктәп эшләвен дәвам итә, икенче бөтен дөнья сугышы башлана. Япония için ağır yıllar. Amerika tarafından Tokyo bombalama başlanmış. Bu yüzden Tokyo'daki Tatarlar da Amerika'nın bombalarından kaçmak için Karuizawa'ya taşımaya başlanmış. Мең 1945 елда Япониядә берсе артыннан берсе 2 атом бомбасы шартлый һәм ил хәрабәләр булып кала. Ачлык башлана. Һәм бу юлы татарларга Төркия булыша. Бу дәүләт бер үк динне тоткан татар кардәшләренә төрек паспортларын тәкъдим итә. Әлбәттә, моңарчы Япониядә бөтенләй паспортсыз яшәгән татарлар ризалаша. Күбесе берничә елда Төркиягә китеп тә бара. Анда яхшы эшкә урнашалар. Токиода калганнарның да тормышы үзгәрә. 1953 елда Төркиядән яңа мөгаллим килә. Һәм ул мәктәптә татарча түгел, төрекчә укыта башлый. Мәктәптә инде күптән беркем дә укымый, бинасы тузган хәлдә. Һәм быел бу тарихи бинаны бөтенләй сүтәргә җыеналар. Аның урынында төрекләр үзләренең мәдәни үзәкләрен салырга ниятли. Бөтенесе канун нигезендә, чөнки татар мәхәлләсе, мәчет, аның янәшәсендәге татар мәктәбе биналары һәм җиргә булган бөтен хокукларны төрекләргә тапшырган. Һәм Даян абый фикеренчә, бу бик дөрес адым булган. Төрекләргә тапшырырга туры килә бөтен әйберне. Төрекләр hazırga benim bildiğime göre, benim kürdüğüme göre Türkler bik yaxşı bizden alıp bargan mahallemizin işlerini alıp barıga tırışıp duralar. Sonra inşallah alar devam etseler ama Tatar olarak etisi de enisi de Tatar olarak diyen yaşlar bunda beni şengene. Onun için kızganışka karşı Tatarlık beterdi buydu. Сафалар гаиләсе хәзер үзләре дә Япониядә түгел, Американың Калифорния штатында яши. Тик Токиога һәр даим кайтып йөриләр. Ул хакта без сезгә киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Раил Мөтбаев, Татарлар, Токио. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән төгәллибез. Минем бәхет газиз ватанымда, минем бәхет туган телемдә. Мин бәхетле яза алам бүген, сөйли алам туган телемдә. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз. Мөслимдә казымәсе башланды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер бәйрәмнең иң кызыклы, иң күркәм урыны. Монда ут буенда казлар җыю юласы һәм әлбәттә инде безнең милләттәшләребез җыр бию белән каршы ала һәм бәйрәм искиткеч күңелле бара.